Казан Федераль университетінің филология һәм мәдәният ара багланышлар институты галимнәре һәм студентлары тарафыннан әзерләнгән тапшырулар циклын дәвам итәбез. Бүген сүз, тел, әдәбият белгече, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе Габделбари Габдулла Баттал турында булыр. Тарихчы, тел, әдәбият белгече, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе Габделбари Габдулла улы Баттал Таймас Сәйд Батталов 1883 елның 8 декабрендә Самара губернасының Бозаулык өязе Яңа Алтан, Яңавыл авылында таза хәлле зыялы гаиләсендә 5-нче бала булып дөньяга килә. Башлангыч белемне туган авылында алганнан соң Оренбургтагы Кәрван-Сарай мәхәлләсе һәм Оренбург Каргалысы мәдрәсәләрендә укый. Соңрак Троицкидагы Рәсүлия мәдрәсәсендә белем алырга тели. Әмма акчасы булмау сәбәпле башта казаклар арасында балалар укыта. Акча туплагач кына Рәсүлия мәдрәсәсенә укырга керә. Рәсүлия мәдрәсәсендә укыган вакытта шагыйрь Мифтахетдин Акмуллага багышланган Акмулла исемле беренче әсәрен яза. Әсәр 1903 елда Казанда басылып чыга. Рус-Япон сугышы башлангач, ул армияга чакырыла. Әмма ялган документ ясатып, Мисырга дип юлга чыга. Ләкин Кырымда бу документны паспортка алыштыра алмый һәм төрек паспорты ясатып Истанбулга китә. Тик паспорт ялган булу сәбәпле Габделбари төрмәгә ябыла. Берничә көннән соң аны Иске шәһәргә җибәрәләр һәм шуннан аңа Мисырга китергә мөмкинлек бирәләр. 1904-1906 елларда Каһирәдәге Әл-Азһар университетында укый. Каһирә ул вакытта мөселман дөньясының теге бер бик мөһим мәркәзе, хәзердә шулай ул теге Багдад белән бергә. Аның максаты атаклы Әл-Азһар университетына кирергә була. Ләкин матди мөмкинлекләр шушындай булмагач, ул анда теге әзерлек үзлегеннән шушындай төрле курсларда йөри һәм ныклап гарәп әдәбиятын, аннан гарәпнең теге рухи казанышларын өйрәнә. Каһирәгә 1908 елда янәдән килә. Бөтен дөнья мөселманнары конгрессын оештыру теләге белән йөргән Исмәгыйль Гаспралы белән таныша. Исмәгыйль Гаспралының нияте була бирдә гарәп телендә газет чыгару, төркиләр мәнфәгатен күздә яткан. Һәм шушында ул ни белән Габделбари Баттал белән шараша, һәм егетнең шушындай ние, хәзерлеге, телләрне белү бик ошый, ул аны үзенә шушы газетка тартырга уйлый. Ләкин ул барып чыкмый, һәм аңа инде Исмәгыйль Гаспралы булай ди, син инде ватаныңа кайт, ватаныңда син кирәкле кеше ди. Һәм 1908 елны ул Оренбургка кайта. Оренбург бу вакытта менә Казан белән Уфа белән бергә инде ул татарның мөһим мәркәзе. Бирдә газет журналлар чыга, 1908 инде алар 5-нче еллардан ныклап чыга башлый. Һәм шушында ул Вакыт газетасында. Һәм Оренбургның менә иҗади гыйльми Казанында кайный. 1910-1913 елларда Троицкидагы мәдрәсәдә гарәп теле, әдәбияты һәм тарих укыта. Бу чорда төрек-татар тарихы дигән хезмәтен яза. Биредә ул булачак хатыны Газизә белән таныша. Һәм алар 1913 елда өйләнешеп Казанга кайталар. Казанда әдип Хади Максуди белән очраша һәм аның чакыруы белән Йолдыз газетасына җаваплы сәркәтип булып эшкә килә. Менә Хади Максуди үзе либерал карашлы кеше һәм анда менә газетны саклау өчен ул тегеләрдә бик каты бәрелергә нитми хакимияткә, ләкин ул кыйммәтен белә. Габделбари Батталның оста язганын һәм аңа мөмкинлек бирә. Бу газетада ул 1917 елга кадәр эшли. 1917 елны бу вакыйгалар башына һәм шушы инде хәрәкәтнең үзәгендә, моңа кадәр дә Казанда кайнаган, Казанның үзәгендә, гыйльми теге татар үзәгендә кайнаган кеше Корылтай газетасы чыгара 1917-18-дә. Аны япканнан соң Алтайга күчә һәм аннан шунда монда Россия мөселманнарының съездларында катнаша, Казанда, Мәскәүдә булган һәм аннан милләт мәҗлисенә делегат итеп тә сайлана. Габделбари Габдулла улы Баттал Таймас контрреволюцион эшчәнлектә гаепләнеп кулга алына. Аны кулга алалар. Һәм монда Галимҗан Ибраһим элекеге дусты әле син шушына әле һаман иректә йөрисеңме дигән. Шунда фикердә әйтеп куялар. Хәзер монда кулга алгач, ул берничә ай утыра, аннан кача. Һәм шушында нәтиҗәгә килә. Миңа монда Рәшәйдә калырга инде Советлар берлегендә ни юк, мөмкинлек. Мине эзәрлекләячәкләр. 1920 елның августында Габделбари Баттал чит илгә чыгып китә.
1925 елга кадәр Финляндиядә, аннары Төркиядә яши. 1921-1924 елларда Финляндиядә татар балаларын укытам, фәнни эш белән шөгыльләнәм. Финляндиядагы татар җәмгыятен оештыручыларының берсе була. Биредә ул фин телен өйрәнә. 1925 елда Төркиягә күченәм. Анда Төрек филологиясы институты өчен русчадан фәнни әсәрләр тәрҗемә итә. Һәм бирдә ул менә шундый төрле тел институтларында, аннан соң нигә тышкы эшләр министрлыгы карамагында булган тәрҗемәчеләр группасында эшли. Һәм бирдә менә аның төрле тәрҗемә әсәрләре, шушындый тәрҗемә хезмәтләр бар. Хәтта аңа тапшыралар инде кыргыз сүзлеген, якут сүзлегендә. 1927-1947 елларда Тышкы эшләр министрлыгы хезмәткәре булып тора. 1932 елда Истанбулда үткәрелгән беренче төрек теле корылтаенда катнаша. Тарихчы, тел әдәбият белгече, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе Габделбари Габдулла улы Баттал Таймас 1969 елда Истанбулда якты дөньядан китә. Кабере Истанбулның Караҗа Әхмәт зиратында, Зәки Вәлиди кабере янында урнашкан.